Акбулат балалар журналы Шәһзадә Бабичтың тууына 25 ел тулууга арналган видео конкурс тыймгаклана. Балалар һәм үсмерләр ардаклы башкортларны беләме, тарихи шәхесләребез өлгесендә тәрбияләү өчен нимә эшләргә тиешбез? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы Акбулат балалар журналы баш мөхәррире Лариса Абдуллина. Лариса Хашимовна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, конкурска йомгаклау яһалды. Еңүчеләр кем? Иң беренче шуны әйтеп китәйек инде. Бuna конкурста игълан иткәндә без республика балалар арасында игълан иттек бит инде. Хәзер адактан караһам, шул тиклем шәп итеп шигырь һөйләгән бала Хамар калаһыннан. Демәк, республиканың ситтән дә катнашучылар булды. Бактиһәң, конкурста әгәр һин катнашырга теләһәң, Бабичның шигырын ятларга теләһәң, халкыңа тугрылыгыңды исбатларга теләһә, ата-әсәләр балаларын ситтә лә өйрәтәләр икән телде. Һәм менә безнең хәзер еңүчеләрдә безнең гран-при Өфөнән, ул Зәйнәп Бишева исемендә гимназиянан безнең Искәндәр Әминев. Ул менә Шәһзадә Бабичның Курайкайга шигырын һөйләп, үзе Курайда ла уйнап җибәрде бит инде. Бу 7 яшьтәгеләр арасында ул гран-при, ул дөйем гран-при безнең берәү генә бик шәп укыны шигырын. Без шул тиклем менә бөтә жюри әгъзалары бер тавыштан уның еңүчесе дип таптык. Бик матур һөйләне Искәндәр, шуннан һуң Нәркәс Бикбулатова безнең беренче урын Елайырдан, шуннан һуң икенче урын Диана Теләүсина, өченче урын безнең Эвелина Тимербулатова, Артем Гыляжев. Бuna безнең балаларның сыгыштарында мин иң беренче бuna әйтергә кирәк, бuna еңүчеләр арасында бар. Мәсәлән, беренче урын безнең Елайырдан дигән бит инде. Шулай итеп, өченче урын мәсәлән Ярмәкәй, анда 4 тиле балалары бар. Гомумән география киң катнашкан. Республиканың үзендә генә түгел, хәтта ситтән дә бит алганһыз, шулай бит. Демәк, хөдән тәмән канәгатьсез, балалар күп катнаштымы? 54 бала катнашты. Бер айда юк иде бит инде вакыт аралыгы. Шуңа күрә мин бу матур күрһәткес белән бигрәк тә шулай бит. 21 бала лауреат дип таптык. Унда беренче, икенче урыннардан тыш номинациялар бар. Булай шул тиклем итеп эшләрне карап сыккандан һуң без карар иттек инде һәр балага диплом бирергә һәм бәләкәй бүләкләр тапшырырга. Чөнки улар һәрбере еңүче. Улар һәрбере шигырьдә ятлаган Бабичның. Уннан тыш гына бик зур рәхмәт әйткем килә Елайыр районына. Менә шу 54 баланың 20-гә якыны Елайырдан катнашучы. Елайыр һәм Бабич арасында аерым бәйләнеш башлана инде. Менә мин дә шуңа әйттем. Һәм менә Мишкә, Елайыр, Дүртил ошо 3 район катнашты. Бу минем өчен шулай нык мөһим. Чөнки бу 3 районда Бабичның исеменнән тыгып бәйле. Һәм Елайыр балаларының катнашу бәләкәс кенәләр. Балалар баксалары, укучылар шул тиклем итеп менә матур итеп башкортча һөйләшәләр. Мөһим бит инде безгә видео конкурс баланың ничек телде белүен күрһәтә. Һәм мин максат итеп менә положениегә язып шылтыратып хорослар булганда ла әйттем. Бала ниндәй телдә һөйләшә, ниндәй диалектта һөйләшә, шулай ебәрегез. Мотлак уның телен бозып, ничектер үзегез аңлаганса телде өйрәтергә тырышмагыз. Менә шуңа күрә Дүртөйле, Мишкә, Ярмәкәй балалары тап Бабич һөйләшкән. Бабич телендә димәк. Төньяк көнбаш диалектында һөйләп тора икән, бу хатта безнең өчен куаныч кына булды. Шуңа күрә безнең лауреаттар арасында без менә бүлеп караманык. Бер бала диалектта һөйләй, бер бала менә әдәби телдә һөйләй дип караманык. Башкорт телендә һөйләшә. Һәм безнең шу шишмәләр һәм диалектларыбыз дур океанды барыкка китергән икән башкорт теле дигән. Менә безнең һәрбер балабыз ошо океанга үзенең өлешен индерде. Һәм Акбулаттың яңа ханында шулай ук Бабичтың үз диалектында, үз телендә язган шигыры шулай бит. Менә ул, без менә аның Салават Батыр дигән шигырынан өдек бирдек һәм уннан менә шу тап Бабич үзе һөйләшкән Төньяк көнбаш диалектында бирдек. Менә Акбулат журналының бу август саны һәм унда менә Шәһзадә шагыйрь дигән мәкалә балаларга шулай ук мөрәҗәгать итеп безгә балаларга менә ул бит инде шул тиклем менә Бабичның шигырьләрен укыһаң, хайран калаһың. Ул ни тиклем тәрән мөхәббәт булган ошо туган yerенә, халкына, теленә, уна шул һөюен ул иҗатка һалган. Һәм без дә балаларга мөрәҗәгать итебез. Уның һәммәге итеп балаларга яратырга кирәк Башкортстаныбызны. Һәм якын арала Мишкә районы Кыйгазтамак авылында ла Шәһзадә Бабичтың тууына 125 ел тулууга арналган сара буласак, ошо сара турында ла кыскасы мәгълүмат биреп китһәгез инде. Бuna бу сара бит инде уның иң төп оештыручылары, ният итүчеләре Бабичтың тугандары дип әйтергә кирәк. Унда менә Кыйгазтамак авылы шундый матур бер авыл, ул шундый уйсан гына убалар, шундый матур гына шишмәләр каршы ала шул авылга килеп, менә шагыйрь авылы инде.
Унда уның ата бабалары ята, атаһының унда кабере. Һәм бuna үз заманында Яшел газета менән без шунда байтак кына эшләр башкаргайны, бюсты асылгайны, атаһының шу кабер ташын яңарткайны. Унда музей һәмәк итеп бер бүлмә эшләй башлаган. Хәзер ошо көндәрдә хәзер музей буларак асыла бит инде. Халык тыялар, Алла бирһә, Бабич премия лауреаттары, Бабич фильмын төшергән режиссерлар, артистлар барырга тиеш. Менә Бабич тарихын өйрәнгән тарихчылар менә бу сарыга һәм шулай ук менә шу безнең лауреат балаларыбыз барып, Алла буйырһа, безгә без бүләкләрне уларга шунда тапшырырга теләбез. Бабич yerində тапшырырга. Бабичтың ата-бабаларының төягендә уларга шул бүләкләрне тапшырырга теләбез. Һәм менә безгә безнең оештыручылар бит инде Акбатат журналы менән берлектә Республика халык иҗады үзәге, Бөтен башкортлары курултайы һәм менә уларга мин шул тиклем рәхмәтлемен, чөнки игълан ителгән без балаларга нимә игълан иттек, шул һәрбер бүләк төвәлләп алынды. Унан тыш әйтәм бит һәрбер баланың күңелен уйлап, уларның шул тиклем талпынып конкурста катнашкан уйлап без менә өстәмә бүләкләрдә алдык балаларга. Һәрбер бала бүләкһез бер бала калмайсак. Игътибарһыз калмайсак балалар, шулай бит инде. Бунан тыш тагыла Акбатат журналы Рәсимә Ураксына исемендәге шигырь конкурсында игълан иткән. Бuna шундай я шигырь һөйләү, я булмаһа шигырь яздыру конкурслары. Ул тәүсиратта бары тик шигъриятка алыктыру гына балаларда. Шигъриятлаган, шигырь язган бала ул матурлыкка, ана шул Урал батырның яхшылык булган атыбыз, кеше булган затыбыз дигән сүзләргә тугры калу дигән сүз. Гомумән шигырь ятлаган бала ул менә аны галимдар да рахлай бит инде. Ул төрле тормышта килеп торган һынаударга да югалып калмай. Ул дөньяны образлы кабул итә. Ул дөньяның матур ягын күрә. Һәм ул дөньяны ана шул акбулатлы атта сабып барган һымак, ана шул яхшылык ягында була ул, яктылык ягында. Айрыса был бүген мөһим, шулай бит балалар әзер һүрәт күреп өйрәнгән сакта, әзер текстар күреп өйрәнгән сакта шулай бит. Гомумән менә баланы шигырь ятлатырга кирәк. Шигырь. Ул мутлак уның кайбер хатта язуы ла мөһим түгел. Безнең балалар бик иҗади балалар, шул иҗади хәләтләрен үстерһәк, шулай уларда шул шигырьләрен ятларга, менә видео конкурста бит ул үзе ятлап сыгыш яһай бит инде. Ул күреп тора, үзенең нисек итеп сыгыш яһаганын видеоны атасыга күрһәтә бит инде. Ул уны кыюлыкка ла өйрәтә. Һез шулай ук Бөтен башкортлары курултайының башкарма комитеты агзаһы буларак күптән түгел Свердловск өлкәһендә ардаклы милләттәшебез Тәкыйулла Алиевның истәлеген хәтергә алуда катнашканһыз, шулай бит инде. Ни өчен был шәхесте шул тиклем югары кимәлдә искә алдылар? Менә Тәкыйулла Алиев турында һүз әйткәндә, әлегә баягы ул инженер булган һәм бәйләнештәр буенча инженер бит. Менә мин үзем өчен шунда бер хатта бер образлы фикер туды инде. Ул әлеге заманда ла килеп, үзенең милләттәшләрен әлеге Башкортстан Республиканың тарихи Башкортстан белән бәйләнеш урынлаштырып куйды. Һәм бу ошо вакыйгалар дәвам итә, ул 20 ел дәвамында. Урам асыла, шу троллейбус тукталышының мемория комплексы итеп эшләнелә, конференциялар оештырыла. Тәкыйулла Алиев ысынапта ул зур шәхес һәм ул менә нимәһе кыйммәт, ул Свердловск өлкәһенең асаба башкорты. Менә ошо сараларла бит инде бөтә сыгыш яһаусылар әйтеп тора, мәсәлән, Дагыстан вәкилләре әйтеп тора. Башкирия это коренное население Свердловской области. Я булмаһа, улар безгә һөйләй, ни тиклем уның мәшһүр галим, мәшһүр инженер булуы турында. Менә тарихчылар һөйләй шул хакта. Я булмаһа, шул Чкалов район хакимиятеннән килгән вәкилләр һөйләй. Чөнки ул менә ошо Уралда гына түгел, гомумән Рәсәйдә, гомумән шо Волга буенда менә бәйләнеш урынлаштыру, менә инженер связь итеп әйтәбез бит инде. Ошо эшләр белән шөгыльләнгән. Һәм бу саралар оештырылган авыр хугыш елдарында, Бөек Ватан сугышы осырында. Безгә әле Тәкыйулла Алиевты халыкка yetkергә. Мәсәлән, мин шәхсән үзем дә юбилей һайын 2005, 2010, 2020 менә хәзер язам бит. Ул улай булырга тиеш түгел. Без менә язучылар, артистлар турында күп һөйләйбез. Безгә шул галимдарыбыз, ана шул инженерлар, я булмаһа хәрбиләр, менә Шаймуратов генерал турында әйтәбез, менә Тәкыйулла Алиев аны шулай күтәрелә торган шәхес. Ул халкы өчен генә түгел, башкорт халкы өчен дә онда бик матур фикер әйттеләр. Менә грузин диаспорадан килгән вәкилләр улар әйтә инде, башкирский народ, наверное, горд, что у них такой сын, но он не только сын башкирского народа, он выдающийся личность для России. Буларды ишетүе минең өчен бик куанычлы булды. Һәм горурлык, шулай. Горурлык. Насара балалар килгән бит инде. Алла буйырһа, менә ошо көндәрдә балалар өчен унда якшәмбе мәктәптәр түңәрәктәр асыласак, башкорт телен өйрәнү буенча. Һәм менә Екатерина Мусина менән
Иван Валиев исемле 2 бала килде. Улар безнең саралашында катнашып ишетеп тордылар. Улар да уларның безнең һәрбер сарабызда балалар һәм яшьләр катнашырга тиеш. Чөнки ул Мына уны белгән, ошо сараны оештырусы мына Фәһимә апа Юсуповага мына ул әүдем җәмәгать эшмәкәре 90 еллардан алып бит инде. Dur рәхмәт. Ул ысынап dur эш башкарды. Шул ук вакытта мына улар өлкән буын. Без уларның тәҗрибәһен алып, уларның фәһемле һүзләрен ишетеп, мына улардан өйрәнәбез. Шул ук вакытта без яшьләрне, балаларны онытырга тиеш түгел. Мына минем әлегә баягы унда ла сыгышы хагында әйттем. Мин Палдыскига баргас, бөтә Палдыскиның бәләкәсе лә олыһы ла миңа Салават Юлаев һөйләй башлаган иде. Менә бунда ла шулай булды. Минем әйтергә һүзем калмады. Чөнки улар миңа һөйләй, Тәкыйулла Алиев ни тиклем дур шәхес, ни тиклем дур эшләр башкарган. Ә бит Башкортстан халкы әле бик ул турында белеп тә бетмәй. Һәм белергә тиешбез, был яһәттән исламда эшләһә, безнең эшләребез бар. Әйткәндәй, бына һез сит төбәктәргә, Башкортстанның күрше төбәктеренә еш сәфәрләргә сыгаһыгыз. Күрше төбәктәрдә Акбузат балалар журналын укыйлармы, укучыларыбыз бармы? Укучыларыбыз бар, бына электән ул традиция килгән, улар алдыра алмаһалар, бына сит өлкәдә күрше районнарга яздырып алдыргандар. Я булмаһа бunda альтернатив подписка бар, язылырга мөмкин. Бездә яздыралар да, 10 дана мәсәлән, 20 дана мына бедәкә бит менә Сургыттан да сыктылар. Сөйләп шулай алдыра. Ырымбурда менә әле йөреп кайтты Мәгариф министрлыгы вәкилләре, улар да әйтә, Акбузат журналы тулып ята дип. Улар алдыра, әмма менә Рәсәй подпискаһына инмәгән журналыбыз. Ул безнең өчен бик хатта нисек итеп әйтәм, менә уңайһыҙыраҡ укучыларыбыҙ алдында, балаларыбыҙ алдында был ниндәйҙер бер хатта эшләп еткермәү. Сөнки Свердловск өлкәһендә лә улар хәҙер электрон вариантҡа яҙылырға булып ҡалдылар. Сөнки башҡа төрлө сара юҡ. Мөмкин ул яҙҙырып, журнал бит инде был журнал, ул энциклопедия һымаҡ, үҙенә күрә бер китап һымаҡ, бәләкәй генә, ай һайын килә торған. Бына шәхестәр тигәндә, менә бит тағы бер рубрика башлап бирдек. Шәхес һәм мин. Бында 2 Рәшит утыра. Берһе безнең Рәшит ағайыбыҙ, арҙаҡлы шәхесебеҙ милләттең. Әммә безнең 2 йәш ярымлыҡ кына Рәшит Ғүмәров. Һәм бына ошолай безнең бар матур исемле, тағы ла безнең данлыҡлы шәхестәре бар. Мәҫәлән, шул Салауат исемле. Безнең Гүзәл апайыбыҙ да бар, бәләкәс Гүзәлде табырға була. Безнең Мәрйәм апайыбыҙ бар, бәләкәс Мәрйәмдәр күп. Бына шулай 2 буын араһындағы бәйләнеш, был хатта килеп сыға олатай менән ейән араһындағы бәйләнеш. Һәм шул ук ваҡытта менә ошо исемдең тарихын да бирәбеҙ менә. Ваҡтиһәм беҙҙең Рәшит исеме тура юлдан барыусы, батыр, ҡыйыу, зирәк кеше, өлгөргән ир-егет тигәнде аңлата икән. Рәшит Шәкүр тураһында һымаҡ бит. Тимәк, һеҙ был балағыңда киләсәк юлын ошо итеп билдәләп ҡуяһығыҙ. Үҙенә күрә бер яуаплылыҡта балалар өсөн, шулай бит. Шулай. Һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ, тағы ла яңынан-яңы балаларҙы дәртләндереүсе матур конкурстар менән ошо эшегеҙҙе дауам итеүегеҙҙе теләйбеҙ. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Беҙ бик йыш осрашабыҙ һеҙҙә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Акбузат журналының баш мөхәррире шағирә Лариса Абдуллина менән балаларҙы нисек тарихи шәхестәр рухында тәрбиәләү тураһында әңгәмәләштек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.